Хәерле көн. Узган тапшыруда Әтнә районы Бәрәскә авылында төзекләндерелә башлаган борынгы таш мәчет белән танышкан вакытта без татар сәүдәгәрләре темасына да кирип киткән идек. Бүгенге тапшыруда бу хакта әңгәмәбезне дәвам итәрбез. Әтнәдә булган сәүдәгәрләр мирасын барларбыз. Сәфәребезне Олы Әтнә авылында урнашкан Гатаулла бай йортыннан башлыйк. Бу комплекс булып бара, менә әйтеп үткәнемчә, йорты, кибете, менә безнең алда мунчасы, менә без кирдек, менә ике капка булган, кирә торган өлешендә менә бу бизәкле өлеше теге йортка кергән инде, тегесе инде хозяйство ничек лай инде белмим татарча. Товар кайткан вакытта теге башка капка. Әйе, менә монда бөтен кыйма буенча инде монда ниләр сарайлар булган бул хәзерге вакытта инде алар кызганычка каршы юкка чыккан. Сарайлар менә монда атлар тора торган җирләр булган инде, сарайлар шикелле биналар булган, ләкин алар кызганычка каршы юк хәзер. Территориясе шушы гына булганмы? Шушы кыймадан булганмы? Юк, әле ул без белгән уйлаганча ул тагында күбрәк булган ан территориясе. Менә хәзер инде хәзерге вакытта заманада инде заманаштырып, әзрәк кичерәйткәннәр инде һәм территориясе. Йортның эчке ягына килсәк, аның ике катында да туган якны өйрәнү музее экспозициясе урнашкан. Биредә данлыклы Әтнә базарында, авыл көнкүрешендә Әтнәнең башка тарихи урыннарын да күрергә мөмкин. Ләкин музей әлегә кадәр ачылмаган. Гатаулла бай йортына реставрация ясап, нигезен, конструкциясын ныгытмыйча торып, бирегә туристлар кертергә ярамый. Кызганыч, бу йорт ишек алды бик яхшы ял мәйданына әйләнә алган булыр иде. Хәер, Гатаулла бай йортыннан да кызганычрак хәлгә төшкән йорт бар Әтнә районында. Олы Мәңгәр авылындагы Вәли бай йорты ул. Олы Мәңгәр авылындагы Вәлиулла Бакиров йорты Казан артындагы тарихи объектлар арасында да аерым урын алып тора торган йорт. Чөнки ул билгеле һәм нәрсә дип әйтим инде, купшы һәм дөрестән дә затлы, зыялы нәсел яшәгән йорт икәнлеге күренеп тора. Әлбәттә, ул бүгенге көндә таушалган. Ләкин әле менә шушы халәттә дә ул Әтнәдәге Гатаулла бай йортына караганда да купшырак, зуррак, матуррак булганлыгын күрсәтеп тора. Шамаласагыз, йортның менә кәрнизләреннән бераз гына инде күреп аңларга була. Әлеге йорт сары төстә булган, шундый ачык сары төстә булган ул. Декоратив элементларына игътибар итегез, агачтан эшләнгән менә бу тәрәзә бизәкләренә һәм башкаларына. Алар барысы да ул бизәкләр традицион татар архитектурасы стилендә эшләнгән. Шуңа күрә бу йортның әһәмияте әле менә шул инде бай йорты булганга күрә генә 1838 елда төзелгән йорт булганга, теге тарихи йорт булганга күрә генә түгел, нәкъ менә шул бизәлеше белән дә, төзелеше белән дә бик кыйммәт ул. Төзелеше дигәннән ирләр ягы, хатын-кызлар ягы булганлыгын беләбез йортларда. Бай йортлар әлбәттә инде искәрмә була алмый. Бу йортта ул ике якка керә торган ишекләр аерымда эшләнгән. Шунысы мөһим. Заманында Олы Мәңгәр авылында мондый бай йортлар 30лап булган диләр. Ышанмаслык та түгел. Мәңгәрнең бай нәселләреннән Бакировлар, Дәминовлар, Яушевлар, Сәлимҗановларның Казакъстанга кадәр барып, төпләнеп сәүдә иткәннәре билгеле. Мәңгәрләрнең һәр тарихи чорын әйтеп бетерә торган түгел. Иске Мәңгәр авылы янындагы борынгы зиратта 16нчы гасыр башына караган кабер ташлары сакланып калган. Ул зират үзе үк бер музей сыман. Вәлиулла бай йортына килсәк, бүген генә шушы хәлгә калгач та, 19нчы гасырда каршысында Аккыш күле, янында Тукыма ману цехы, артында аллеясы булган, балкып торган тырыш бай утары булган ул. Аның турында булай басым ясап сөйләү дә һич юкка түгел. Дом с мезонином, да, в селе Менгер, это, в общем-то, уникальный памятник. Байский дом настоящий, таких сохранилось на периферии, вот помимо Казани, ну, буквально два, один в Атне, второй вот как раз в Менгерах, на всем большом пространстве. Ближайший где может быть? Или вообще нету аналогов? Я много ездил достаточно по Татарстану, мне старинные дома вот такого рода 200-летние не встречались ни разу, это вообще большая редкость. Пожары же были очень часто, это и в советские годы, села выгорали,
Это и в Казани таких домов, в общем-то, здесь тоже не найти 200-летнего дома. 1830-е годы, по-моему, если я не путаю. То есть это не шутка. Вообще для деревянного дома это крайне большая редкость. Вообще в целом в России. То есть если даже взять общероссийский масштаб, не так много. Именно жилой, обычный, частный дом. Дөресен генә әйткәндә, Казанда татар сәүдәгәрләре хәйриячеләренә багышланган музей экспозицияләре дә юк дәрәҗәсендә. Ә бит кеше арасына керә башлаган, җитәрлек капитал туплаган барлык сәүдәгәрләребез дә Казанга омтылган. Алар төп нигезләрендәге мануфактураларын, кибетләрен япмаганнар, әмма сәүдә әйләнешен үстерү өчен икътисади үзәккә тартылганнар. Әлеге сәхифәне тулырак итеп ачу өчен Казанның шәһәр панорамасы музеена юнәлербез. Музей һәр көнне сәгать 10-нан эшли. Балалар өчен билет бәясе 550 сум. Безне әлбәттә бушка керттеләр, чөнки без музейлар белән дустана мөнәсәбәтләрдә булып торырга тырышабыз. Безнең эш өлкәсе шушында булу сәбәпле һәм гардеробта киемнәрегезне тапшырган вакытта акчагызны түләп кирдегез. Ни өчен билет бәясе шулай кыйбат күренә дип әйтсәгез, монда мәсәлән сез экскурсоводсыз да керә аласыз, чөнки аудиогид дигән менә шундый планшетлары бар аларның. Рус, татар, инглиз һәм кытай телләрендә эшләп килә ул. Менә монда килсәк, мәсәлән, карта мисалында гына күрсәтәм, якынча инде ничегрәк эшләгәнлеген. Беренче катта, шушында холда безне шәһәргә манзара булгач, Казан шәһәрендә булган барлык тарихи урыннарны да күрсәткән шушындый карта. Аларның һәрберсенә номер куелган һәм без монда аларның тышкы күренешләрен карый алабыз, фасадларын дип әйтик инде. Менә мәсәлән, хәзер буйгарак килсә, Фәнзил, мәсәлән, безгә чыга менә шушындый счетчик дип әйтим мен инде. Күрәсе килә ди безнең беренче номер нинди бинага бирелде икән. Без аны кертәбез. Шәһәр манзарасы күргәзмә тамаша комплексы дип атала. Менә күренеп тора, аның фасадын бераз инде чамаларга була. Якында гына 45 дигән сон бирелгән бер бина тора. Анысы нәрсә икән бергә теләсәк, Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театры. Бу инде фасадны танымаучы кешеләр булса, һәм инде башка төбәкләрдән килгән кешеләр булса. Менә шундый һәрбер залда, һәрбер этажда кирәкле булган мәгълүматны биреп бара торган сезнең шәхси экскурсоводыгыз. Аңа наушниклар, колакчыннарда бирелә. Без инде бүген аннан башка гына сезгә күрсәтер өчен генә алдык әлеге әсбапны. Һәм менә алда безне шушы 550 сумга, дөресрәге сезне шушы 550 сумга 4 этаж музей көтә. Әйдәгез, безне кызыксындырган темаларына күз салып узыйк. Әлеге музей экспозициясе без күрергә күнеккән башка музейлардан аерылып тора. Биредә тарихи экспонатлар сирәк булып, төп басым заманчалыкка һәм эчтәлеккә ясала. Мәсәлән, трамвай вагонына охшатып ясалган буфетта чәй эчкәндә дә, Казанның иң беренче трамвай юллары буйлап йөргәндә күренгән урамнар белән танышырга мөмкин. Казанның 16 һәм 18 гасырларга караган тарихы аерым макетлар аша ачыла. Аларда шәһәрнең кайсы өлешендә нинди үзгәрешләр, истәлекле очрашулар булганлыгы күрсәтелә. Ә өстә эленеп торган экраннарда әлеге вакыйгаларның асылы чагыла. Без хәзер шушы шәһәр манзарасының төп һәм мине бик кызыксындырган өлешендә бу кинотеатр, ләкин ул шушындый түгәрәк кинотеатр булып тора. Ягъни сез монда кирип басасыз икән, менә шушындый уртасында урнашкан тамаша залы дип әйтик инде. Сез үзегезнең тирәсендә Казан шәһәренең төрле якларын, төрле өлешләрен күрәчәксез менә шушы экраннарда. Мондагы тарих башлана Казан шәһәренең гербының нинди вариантлары булган, нинди тарихтан, нинди риваятләрдән килеп чыккан ул гербтагы Зеланд образы. Аннан соң инде китәчәк 19 гасыр кадрлары, ләкин алар фотографияләрдән анимацияга күчереп эшләнгән, ләкин инде чын видеога төшерелгән кебек кадрлар булып торучы. Хроника башта, ул инде кинокамерага төшерелмәгән, ул вакытта булмаган. Аннан соң инде чын 20 гасыр башы кинохрониклары, Казан шәһәрендә булган вакыйгаларны сүрәтләүче. Аннан инде алга таба 60-нчы еллар, 80-нче еллар, менә шулай
10 еллыклап, 60, 70, 80, 80-нче елларны күрсәтеп, ул инде хәзерге көннәргә кадәр килеп җитә. Ягъни без биредә тарихи яктан Казан шәһәре тарихына да үзенә күрә бер манзара ясыйбыз. Шунысы кызык, биредә барысы да таймер буенча эшли, беркем дә сүндерми. Утны да, проекторларны да кабызып тормыйлар, алар барысы да расписание буенча эшли. Казан сәүдәгәрләренә музейның икенче катында аерым бер экспозиция багышланган. Гомумән алганда, биредә иске татар бистәсе тарихы чагыла. Ләкин ул мәчет-мәдрәсәләр, типографияләр, күренекле сәүдәгәр нәселләр йортлары аша ачылганга күрә, биредә татар байларын, аларның хәйрия эшчәнлекләрен дә күрергә мөмкин. Хәйриячеләр дигәннән, менә бу шушы витрина дип әйтик инде, бу тәрәзә дип әйтсәк тә була. Нәкъ менә хәйриячеләргә, меценатларга багышланган, биредә инде Казанда булган иң бай һәм иң атаклы хәйриячеләр исемнәре кертелгән. Татар сәүдәгәрләренең шушы хәйриячелеккә кереп китүенә әлбәттә ислам дине бик зур йогынты ясый. Моны ассызыклап узарга кирәк, чөнки ислам динендә ишеткәнегез бардыр инде, закат дигән әйбер бар. Бу экранда инде без күрәбез һәрберсенең, һәрбер хәйрияченең биографиясендә хәтта. Шушы закат дигән әйбер ул мохтаҗ мөселманнарга үзеңнең керемеңнән күпме дә булса өлеш чыгару дигән сүз. Мин фәлән процент дигән процент дип хәзер нечкәлекләренә бирелеп, акыл өйрәтеп тормыйм. Ул инде мөмкин кадәр ярдәм итү дип аңлыйм инде мин, мәсәлән, шәхсән үзем өчен. Шуңа да татар сәүдәгәрләре аеруча саваплы эшләр саналган. Мәдрәсәләр, мәчетләр ачуга һәм ятим балалар өчен йортлар ачуга, инде приют дип әйтәләр, инде ятимхана дип тәрҗемә итәләр. Шуңа тота торган булганнар акчаларын. 1917 елга менә шушындый мөселманнарның хәйрия оешмалары 100дән артык булган. Бу берничә сәүдәгәрнең яки берничә дистә сәүдәгәрнең бергә җыелып, капиталларын уртага салып, кая нинди ярдәм кирәк, кайда нәрсә төзүтәсе бар, шуларны хәл итә торган оешмалар һәм акча бүлеп бирү белән шөгыльләнә торган оешмалар. 1917 елга 100 була, 1918 елда алар берсе дә калмый. Безнең бүгенге тапшыруыбыз узган елның җәендә Оренбург якларына барып төшереп кайткан тапшырулар белән аваздаш булып чыга. Чөнки Казан арты сәүдәгәрләре шулай ук Урта Азия яклары белән тыгыз элемтәдә торалар. Инде татар сәүдәгәрләренең шунда Оренбургка яки Сәгыйть бистәсенә, Каргалы авылына барып эшләгәннәре, шунда төпләнеп сәүдә иткәннәре бер хәл. Мондагы Казандагы сәүдәгәрләр дә ул як белән бик актив эш итәләр. Бу турыда инде татарларның ул якта күп булуы турында төрле язмаларда искә алалар. Мәсәлән, шуларның берсе 1808 елга карый. Анда бер прапорщик кайчандыр Рәсәйдән шул Азия якларына шикне чыгып, Азия якларына качып киткән 130 мөселманның кире Рәсәйгә кайтырга теләвен әйтә. Алар рөхсәт сорап прошение язалар булып чыга инде. Шулай ук башка чыганакларда да, Бухарада, Ташкент якларында, Хивада 5000гә якын мөселман кешесе яшәгәнлеге турында искә алалар. Бу инде төрле дипломатлар, рус сәүдәгәрләре, хәрбиләр язмаларына кирип калган саннар. Һәм шикнең теге ягына чыгып китсәк, бу инде Оренбургны без шик сызыгында утырган шәһәр дип алабыз икән, теге якка дигәне инде анан дала ягына чыгып китә башлыйбыз икән, анда һәрбер авылда, даладагы һәрбер авылда 3-5 татар яшәп ята. Алар андагы халыкны я берәр һөнәргә өйрәтәләр, я укытучы буларак эш итәләр. Дөрес, кайсы бер вакытта әле караклык белән шөгыльләнгәнлегендә әйтеп узалар. Аларны инде безнең татарлар шунда яши дип яза, хәтта рус кешеләре дә. Монда инде дөрестән дә менә шул ук Неплюев, генерал-губернатор Неплюевның да язмаларында кирип калган. Ул инде, мәсәлән, ул як белән сәүдә итә башлаганда, аларны әйдә безгә килегез, без бергә товарларны бу якка чыгарабыз, монда таможня оештырабыз дип чакырган вакытта, гел андый посланияләр белән дип әйтим инде, андый хатлар белән җибәрә торган була татарларны. Ул инде аны татары, Магометане дип төрле чыганакларда үзе дә язып калдырган була.
Ягъни бу яктан татарлар гел ул якка йөрүче тылмачлар һәм дипломатлар вазифасында башкаралар. Ул якларга ни өчен нәкъ менә татарлар йөргәнлеге булай да аңлашыла кебек. Бер дин тоткан, кайчандыр бер дәүләт булган җирләрдә татарларга юл ачык була. Ләкин иң мөһиме, татарларның Казан ханлыгы чорыннан бирле Бухара белән элемтәләрен үзмәве. Через Бухару велась торговля с Индией. Индийская колония сформировалась тоже в Астрахани, татары имели к этому непосредственное отношение, потому что индийцы активно женились на татарочках, там даже целое сословие сформировалось в Астрахани. И тоже напрямую все связано с Бухарой. То есть Бухара контролировала, можно сказать, эпицентр был караванной торговли всего Срединного Востока, всей огромную территорию контролировали. Через них китайские товары стали проникать, и индийские на Русь. Это вот очень интересное, необычное явление. И Казань здесь, конечно, вот эти связи экуменические и торговые с Бухарой, они играли исключительную роль. Бухарские купцы, они были одни из самых, такое направление было самым авторитетным. Более того, если бухарец сюда приезжает, выдать замуж свою дочку, это было делом чести и так далее. Бухарцев здесь очень чтили. Моннан соң татар капиталының ни сәбәпле шулай тиз үсүе бераз аңлашыла төшә кебек. Урта Азия аша сәүдә итүнең Казанга күпме файда китергәнен Әхмәт Хөсәенов мисалында күрергә була. Оренбургта вакытта аның тырышлыгы белән төзетелгән Хөсәения мәдрәсәсе турында хәтерлисездер дип уйлыйм. 1896 елда Әхмәт бай Хөсәенов үзенең бер туганнары белән туплаган байлыгын бүлешә дә Казанга күченеп килә. Ул биредә 1906 елга кадәр яши, 1906 елда ул вафат була. Менә шушы Казанда яшәгән дәврдә дә ул хәйрия эшчәнлеген туктатмый. Мөхәммәдия мәдрәсәсенә бик күп ярдәм күрсәтеп торганлыгы билгеле. Шулай ук Казандагы мөселманнарның хәйрия оешмасында да бик актив катнаша. Әхмәт байның яшәгән йорты бүгенге көндә дә исән, аннан да бигрәк әле ул реставрацияләнгән, мемориаль тактасы куелган һәм ул Мәрҗани урамы 42нче йорт адресы буенча урнашкан. Ни дисәң дә байлар, инде сәүдәгәрләр, яшәү урынын сайлый белгәннәр, йортын сайлый белгәннәр, тәрәзәләре белән Кабан күленә бик матур манзарага карап тора ул. Ризатдин Фәхретдиннең язмаларында Әхмәт бай турында шулай ук мәгълүмат сакланган, бик кадерле берничә юл бар анда. Әхмәт байны шушы Казанда яшәгән дәврендә генә дә, ул инде барлы-юклы 10 ел вакыт, ул 20дән артык мәчет һәм мәдрәсә төзелешендә катнаша, капитал ягыннан. Шулай ук 40тан артык мөгаллимгә хезмәт хакы түләп торганлыгы билгеле. Укытсыннар гына. Һәм 200дән артык мәктәпкә ул тулысы белән китаплар, уку әсбаплары сатып ала. Моннан тыш, инде бу әйберләрне һәрбер сәүдәгәр турында әйтергә була бит инде. Бигрәк тә татар сәүдәгәрләре турында. Төзеткән биналары, эшләгән игелекле эшләре бик күп. Ләкин Әхмәт бай үлгәннән соң аның васиятендә 500 мең сум күләмендәге капиталын шулай ук хәйрия эшенә биреп калдырганлыгы, васият итеп калдырганлыгы ачыклана. Хәзерге акча белән түгел әйтә алмыйм күпме буласын, ләкин психологик яктан аңлар өчен 1906 елда 500 мең сум акчаның күпме икәнлеген, әйдәгез 500 миллион дип алыйк. Ул якынча шулга чыга торгандыр да. Ул бик зур акча. Бик зур акча. Беренче гильдия сәүдәгәре булса да ул бик күп. Бу акчага хәйрия эшләре 1906 елдан башлап 1917 елга кадәр, революцияга кадәр алып барыла. Бу инде үзенә күрә Әхмәт байның фонды була. Әлеге фондтагы капитал белән зыялылар, руханилар идарә итәләр һәм алар грантлар формасында, менә ул хәзер модный сүз дип әйтик инде. Хәзер безнең аңга якын сүз грант дигән әйбер. Ул вакытта ук инде Әхмәт бай грант итеп калдырган шушы үзенең акчасын фәнни китаплар бастыруга, сәләтле шәкертләрне укытуга, тутарга, кирәкле булган җиргә мәчетләр, мәдрәсәләр төзетергә, тутарга дип калдырган булган инде, атап калдырган ул үзенең акчасын. Бу яктан Әхмәт байга тиң сәүдәгәрләр гомумән юк дип әйтер идем. Казан арты байларының хәйрия эшчәнлеге дә мәркәзебездәге сәүдәгәрләрдән һич калышмаган билгеле. Гатаулла байны да, Мәңгәр, Бәрәскә байларын да бүген дә хәтерлиләр, хөрмәт итәләр. Ләкин аларның мирасы гына Казандагы кебек сакланмый, үстерелми.
Алай гына да түгел, бу якка туристлар да сирәк кенә зур чаралар вакытында гына килеп чыга. Альберт, ул Олы Мәңгәрдәге агач архитектура һәйкәле менә Бакиров йорты инде җимерелергә бара. Ул бит хәзинә. Менә бездә нитәләр? Мин исем китә кайсы вакытны туризм үстергә диләр. Киңәшмәләр уздыралар, президент катнашында уздыралар. Шуннан күрсәтәләр слайдларда, видеоларда. Теге байтырып, нитеп кырып эшләгән бүрәнәдән жырт салып куялар. Шунга теге мич шикелле нәрсә чыгарып куялар да, теге авыл мәдәният жыртының сандыгыннан алган киемне бер-ике малайга жилетен киендереп, апайга теге мондый итәген киендереп, имеш кыймак пешерә. Менә сиңа ни этнография. Ул шуп ситил туристын аны белән кызыксындырып булмый. Ул страус карарга ситил туристы Татарстанга киләмени ул. Ул страус карарга Африкага бара, дөя карарга ул бара чүлгә, ишәк карарга, ишәкне карыйсы юк, ишәк бөтен дөньяда бар. Үз ишәкләре җитә. Аларга кирәк шын әйбер, аларга кирәк ясалма теге туган авылым түгел, аларга кирәк борынгы таш, борынгы агач. Менә шушында Казан арты төбәгендә ул. Менә әйткәнемчә Бәрәскәдә иң беренче салынган таш мәчет 1769 елда. Иван Грозный иткәннән соң икенчесе салына Мәрҗани мәчете Казандагы, өченчесе салына Кышкар мәчете. Менә шушы якта, шушы төбәктә алар бар да исән. Бездә нинди менә шәхесләрнең каберләре, нигезләре, ул Калатау, ул үзе бер тарих бит инде. Ул шушы Казанга хәтле булган әйбер бит инде. Казанның меңҗыллык инде ул меңҗыллык. Аны аңлыйбыз инде меңҗыл икәнен. Казан артындагы, Әтнә районындагы уникаль тарихи объектларны Зөя һәм Булгардагы кебек итеп үрнәк хәлгә китерү өчен күпме чыгым кирәклеген узган тапшыруда Бәрәскә мәчете мисалында күреп чамалыйсыздыр дип уйлыйм. Әлеге һәйкәлләрне хәзерге хәлендә саклап килү өчен генә дә шактый тырышлык кирәк. Әмма аларны саклау гына түгел, халыкка да күрсәтәсе иде бит. По идее, можно его сделать хорошим туристическим центром. Казалось бы, расстояние 100 километров достаточно внушительное, но туда поедут. Если сделать аутентичный какой-то центр татарской культуры, очень часто меня спрашивают, где можно, допустим, пожить в аутентичной среде, чтобы была татарская речь, там, ну что-то с переводом, понятное дело, потому что интересуются люди разных совершенно национальностей, и это очень востребовано и на Западе, и у нас в России. Что можно на сенокосе было поучаствовать, походить, поездить на велосипеде по соседним окрестностям, по холмам, речушку где-то порыбачить, ну, в общем, вкусить вот все наслаждение. Это, кстати, многие казанцы с удовольствием тоже. И эта ниша вообще не закрыта. Мин кичкенә вакыттан бирелеп шул Казан арты дигән сүздән хурланадыр идем. Нишләп инде арт без бит инде артны арт дип шуннан да кабул итәбез. Арт инде ул. Нишләп Казан арты? Менә 50гә җиткәч кенә башыма сукты минем. Казан арты дигән әйбернең мәгънәсе. Татарның яшәү рәвеше, аның бит ничек? Аның капкасы чыга олы юлга, урамга, олы юлга чыга. Арт ягынданың тиешенчә бакча. Жүнне татарның артында тиреслек түгел, чүплек түгел бакча. Җимеш бакчасы, гүл бакчасы. Менә шуңа күрә менә бу Казан арты дигән әйбер, ул Казан алды белән чыга, ул Иделгә, бөтен заманда олы юл ул елга, аның алды карап тора Иделгә. Артыннан менә шушы безнең төбәк. Шуңа күрә Казан ханнарының җәйге утарлары, җәйге резиденциялар дип әйтик инде, менә шушы иске Мәңгәр турларында булган, анда бит ханбикә теге кызларының каберлекләре шунда җирләнеп калган. Алар монда кайткан, алар әз генә яз җитүгә, теге саба җил исә башлауга, тегендә Казан буенда черки симертеп жатмаганнар, алар чатырларын алганнар да, атларын, бөтен ниләрен күчкәннәр шушындагы болынлыкка, аннан картша башкасына кайтканнар. Менә шушы бакча булган. Шуңа күрә монда ул бит нидән чыкмый, теге менә бездә сәнгать бездә. Ул тик торганда түгел, менә шул бакча тирәсендә була инде, сәнгате дә үсә, башкасы да. Кызганычка каршы без соңгы 10 елларда дип әйтик, Совет чорында әйткәндә, без бу бакчада иген генә игә башладык. Иген игеп табыш алып була, сыерга печән әйтеп тә алып була, әмма без анда гөлләр үстерергә кирәк. Менә шул гөлләргә без бөтен кешене чакыра кирәк. Халкыбызның мәдәнияте һәм мәгърифәте бишеге булган Казан артын
туризм ягыннан үстерү өчен махсус программа кирәклеге үзеннән үзе күренеп тора, минемчә. Һәрхәлдә, тапшыру азагында күңелгә Тукай сүзләре килә. Бер борыл да и Казан, син бу Казан артын кара. Нур шәшәсең бар өязгә, үз өязең кап-кара. Үз төбенә төшми ди шәм лампаның һичбер нуры. Шул мәкаль монда дөрес шул. Ах, аны җен ыргыры.